чакыра кайтырга, яшьлегем дусларым, мәктәбем үзенә. Хыяллар ошыгыз, дусларны җыегыз, кулга-кул тотышып кайтайык күрергә, бер генә мизгелгә, рәхәткә күмелеп, йөрәкне яшәртик очрашу көнендә. Хыяллар ошыгыз, дусларны җыегыз, кулга-кул тотышып кайтайык күрергә, мәктәбемез букмагы чакыра үзенә, бер генә мизгелгә басарга изенә. Дәресләр башланган мәктәбем эчендә, кулларын күтәрә каралы бер бала, теле юл сөйләргә классташы алдында. Дусларым хыялда, әлдә бит без бала. Хыяллар ошыгыз, дусларны җыегыз, кулга-кул тотышып кайтайык күрергә, бер генә мизгелгә, рәхәткә күмелеп, йөрәкне яшәртик очрашу көнендә. Вәгъдәләр бирелгән хушлашу таңында, күрешеп торырга, гел-бергә булырга, язмышлар аерып юлларның чатында, калганда барыбер барырга гел алга. Хыяллар ошыгыз, дусларны җыегыз, кулга-кул тотышып кайтайык күрергә, бер генә мизгелгә, рәхәткә күмелеп, йөрәкне яшәртик очрашу көнендә. Хыяллар ошыгыз, дусларны җыегыз, кулга-кул тотышып кайтайык күрдемгә, мәктәбемез букмагы чакыра үзенә, бер генә мизгелгә басарга